вакытта калдырмадым инде. Алар һәр вакыт, һәр кайда бергә, шашканы да бергәләп көне буе уйнарга мөмкиннәр. Берсе үзенең җырлавы белән күпләрне сокландырса, икенчесе туган як табигатын сурәткә төшерергә ярата. Сарсыз-Баграж авылында яшәүче ике дус Андрей Кузьмин белән Эдуард Белголов физик мөмкинлекләребез шикле дип тормыйлар. Кирәксә җырлыйлар да сәхнәгә чыгып театрда уйныйлар. Эдуард кичкенәдән музыка сәнгате белән кызыксына, җырларга да бик ярата. Кадерле кешеләре туган авылы турында башкарган җырларын тамашачы яратып тыңлый. 11-12 яшьләр тирәсендә мин бер тапкыр мәктәпне чыктым. Ялкысын айны җырларга, булмаскаларда. Шо нидә башта гармоннарга җырладым. Булай үз тавышым белән. Аннары инде Торабарга шаннары көйгән иттем. Андрей Кузьминның рәсем ясау осталыгын күпләр белә. Аны күбрәк туган ягының көн күреше, авыл табигаты илһамландыра. Башкаларны да тормыштан зарланмыйча, аның матурлыгын күреп яшәргә чакыра ул. Инвалидларга мин желаю тек утырмаска, үзенең юлын табып, үзенең тормышын табып яшәргә язсын. Физик мөмкинлекләре шикле булса да, егетләрнең сәләтләренә шикләре юк. Авыл мәдәният йортындагы бер генә чара да алардан башка узмый. Бәхеткә каршы, аларны яши генә түгел, алар бу тормышта кайныйлар дип әйтергә була. Үзешчән сәнгатьтә катнашалар, алар актерлар, менә дигән видеоклиплар ясыйлар, рәсем ясыйлар, җырлыйлар һәм аннан бик зур ләззәт алалар. Тормыштан ям табып, авырлыкларга бирешмичә яшәүче егетләр сәламәт булганнарга үрнәктә әле. Бар яктан сәләтле ике дуска киләчәктә дә уңышлар теләп калабыз. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.